Әнис Арулиннің «Соңғы шигырь» деп атала. Соңғы шигыры Әнис абының. Сау болыңыз, мен яратқан таулар. Сау болыңыз, урман кырларым. Зәңгәр күктә йылдыз нуры белән язылыр бәлки сынлы җырларым. Китәм инде. Бик еракка китәм. Болай да бит озак яшәлде. Искән җилләр сиздермичә генә чүпләп торды баштан чәчләрне. Агым суда дулкын булып акты ак көннәрем, кара төннәрем. Гомремнең матур мизгелләрен кара төннәргә дә бирмәдем. Хәзинәне аны туплауына түгел, саклый белергә дә кирәк һәр вакыт. Ә мин аны сөю кадерен белгән йөрәкләргә чыктым таратып. Алар әле үзләре дә белми, нинди байлык барын җанында. Килер бер көн, ачылып китәр сандык, ут кабыныр алар канында. Тик белмәсләр алар, бу байлыкны кем калдырган иеп шәлгә. Мин бәхетле, булган барлык байлыгымны калдыруым белән кешегә. Булды минем яшен ташын учларыма кыскан чакларым. Кайнарлыгы жанны эткәндә дә мин аларны җиргә атмадым. Яндым шунда яшен белән бергә. Шулдыр дидем минем өлешем. Суга салсаң шартлап кайнап чыгар. Тыныч кына аккан нишең. Туктыйм инде. Егем авыр булды. Бара-бара тәмам излектем. Авыр йөкне үргә сири-сири үзәк сеңерләрне эздерттем. Дошманнарым, әйдә шатлансыннар. Ә дусларым, алар бар микән? Бала чакта гына ул дөньялар киң. Ә үскәчтән дөнья тар икән. Кеше бит ул җирдә кунак кына. Озак торса, кунак туйдыра. Вакыты җиткәч, сиздермичә генә китә алуларын ни тора.